Бүген 15 декабрьдә бөек җырчы Фәридә Кудашеваның туган көне, 100 еллык юбилее. Фәридә Кудашева бар гомерен туган халкына хезмәткә, аны рухи баетуга багышлады. Репертуарында халкыбызның яраткан 400-гә якын җыры бар. Бөтен дөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиллеге Уфа шәһәренең мусульман зиратында Фәридә Кудашеваның рухына багышлап дуалар кылды. Кеше китә, җыры кала диләр. Фәридә апабызның да моңы милләтебез күңелендә мәңге сакланыр.